Татарстан министрлар кабинеты үзенең махсус карары белән Татарстанда яңа әдәби әсәрләр язуга грант игълан иткән иде. Ул грантта төрле жанрларда әсәр язарга мөмкин, һәм төрле телләрдә әсәр язарга мөмкин. Рус телендә дә һәм татар телендә дә. Мин бик күптәннән хыялланып йөрим, керәшен кешесе булгарак, керәшеннәр турында киңрәк күләмле әсәр язарга дип. Һәм минем инде языла башлаган ул әсәрнең өзекләре дә бар иде. Татарча кайбер өлешләре аны кайбер газетада чыккалады да. Ләкин мин шушы грантны укыгач хыялландым, шушы грантка керәшеннәр тормышы турында киң күләмле повесть язарга. Һәм аны мин рус телендә язарга карар кылдым. Ни өчен? Чөнки беренчедән керәшеннәрнең христиан дине рустан килгән безгә. Керәшеннәрнең исемнәре рустан алынган. Византия һәм Рим якларыннан килсәләр дә рус аша кергәннәр алар исемнәре. Һәм татарларның да хәзерге көндә әдәбиятны укыганда бик күп татарлар татарча укымыйлар. Бигрәк тә яшьләр бик күп татарлар рус телендәге әсәрләрне укыйлар. Шуңа күрә мин үземнең уем буенча, әдәби уем буенча бу повестьны русча язып, русча бастырып чыгарып, нәшер итеп, соңыннан аны инде татарчага тәрҗемә итеп, түгел, татарчага әверелдереп үзем. Шулай итеп, бу повесть ике телдә дә булырга тиеш иде. Рус телендә дә һәм татар телендә дә. Повестьның истәлегенә килгәндә, повестьның исеме атала Кряшинские дәмәке дип, урысча. Ягъни татарча керәшен дәмәкләре. Дәмәк татарларда керәшеннәрдә дә мәзәк дигән сүз. Керәшеннәрдә ул бик нык сакланып калган борынгы төрки теленнән. Бик нык сакланып калган. Дәмәк дигән сүз шаян сүз, юмор дигән әйберне әйтәләр. Менә безнең авылда әле һаман да бик шаян керәшен картларына әйтәләр: "Эй, бу Иштапан дәдәйнең дәмәкләре бигрәк кызык инде. Ягъни без туйга бардык. Шул туйда шул кадәр дәмәк булды, кызык булды" дигән әйтәләр. Мин шушы дәмәк дигән сүзне югалтмас өчен повестьның исемен керәшен дәмәкләре дип куйдым. Аның истәлеге шуннан гыйбарәт. Бу повесть 20-нче еллардан алып, узган гасырның 20-нче еллардан алып 80-90-нчы елларына кадәр минем туган авылым Федотовка авылында яшәгән керәшеннәр тормышына багышлаган. Аларның көнкүрешләре, аларның хезмәтләре, аларның гырыф-гадәтләре, аларның керәшеннәрчә генә булган уйлары, керәшен көйләре, җырлары, менә булар бөтенесе аларга гына хас булган һәм бигрәк тә телдә керәшеннең теле ул бүгенге татар халкының төрки телне иң нык саклаган халык керәшеннәр. Һәм шушы төрки телләргә кергән, төрки телдәге булган сүзләрне бик нык файдаландым мин. Шулай итеп, бу ни өчен 20-нче узган гасырның 20-нче елларыннан узган гасырның 80-нче елларына хәтле шушы чорда минем әти-әниләрем яшәгән еллар булар. Аларның туган еллары һәм картайып үлгән еллары. Мин һәм аларның тормышын мин күз алдыма китергән. Ничек яшәүләрен барысы да минем күз алдымда булды. Мин туганнан соң инде һәм авылыбызның бик күп керәшен бабайлары, керәшен әбиләре, керәшен кешеләренең тормышы белән бик нык кызыксындым һәм шуларның тормышын менә шушы
повестьта шагылдырдым. Повесть шушы тормышлар буенча берничә бүлектән тора. Һәр бер бүлек бер дәмәк шикелле, ягъни мәзәк шикелле. Аның бу мәзәкләрне сөйләүче кеше мин үз исеменнән язмыйм. Зәгүр дәдәй дигән бер безнең авылның бик шаян, эшкә бик уңган балта остасы, умарта караулар буенча авылда иң алдынгы кеше һәм үзенең керәшен җырлары буенча, керәшен мәзәкләре буенча бик данлыклы Зәгүр дәдәй бар иде. Ул минем әнинең абыйсы. Аны бөтен авыл бигәлеп белә иде һәм мин бу повестьны шушы Зәгүр дәдәй исеменнән әйтәм. Аның сөйләгән дәмәкләрен мин язып алганмын да, һәм ул юлда язып алганда, һәм мин шулардан повесть чыгарганмын. Ул чынлыкта да шулай булды, ләкин анда инде минем язучы буларак үземнең фантазиям да күп. Аны теге авылда ничек сөйләгәндә шул көй генә язсам, аны повесть килеп тәсәкме бит инде. Аны бит әдәби әсәр итеп эшкәртергә кирәк. Менә шулай итеп мин әдәби әсәр итеп эшкәртеп, шушы Зәгүр дәдәй туган, үскән, минем әти-әниләр туган, үскән, туган тумачалар туган, үскән еллардан алып, Зәгүр дәдәйнең иң соңгы көннәренә хәтле һәм үлеп киткән вакытында сурәтләп язылган повесть бу.